Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствую вас, дорогие друзья. Минем исмем Рамил. А я Алина. Без икебез дә Халыклар дуслыгы орденлы Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты Государственного ордена Дружбы народов ансамбля песни и танца Республики Татарстан. В нашем коллективе работают более 100 человек. А вы хотите узнать о них поближе? Тогда смотрите нашу передачу Творческая среда. «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең оркестр артисты Гөлзар Сәлимова. Гөлзар, хәерле көн, исәнмесез, ничек хәлләрегез? Амин, сәлам. Көннәр бүген бик матур булды, син белән очрашырга кояшлар чыкты. Сине күргәч җылмаясы килә, хәлләр әйбәт. Аллага шөкер. Гөлзар, инде менә безнең бөтен геройларыбызга иң беренче бирелә торган сорау: кайда тудың, кайда үстең, кайда укыдың? Мин Рамил үзем бик матур мөслим якларыннан, бойларыннан, бик матур табигатьле яклардан үзем. Хәзер инде Казанда яшәмим бит күптәннән, тумышым белән мөслим якларыннан. Бик матур табигатьле яклар, чыннан да син әйткәнчә, ак буйлары, шундый матур елга кырыйларында туып үскән шундый матур кызның күңелендә әлбәттә җыр, музыка булырга тиеш бит инде. Чыннан да Рамил, минем бәләкәй чактан инде җыр, биюгә, музыкага тартылыш бар инде. Һәр вакытта да инде. Любой кәстрүле әйләндереп булса да бәреп уйнап утырадыр инде шул хәтле. Менә һәр вакытта да җырларны тыңлап, шаккатадым. Һәр вакытта да омтылайм шул музыкага. Менә шушы музыкага омтылу гомумән шушы табигатьтән дә килгәндер инде. Табигатьтән дә килгәндер, әнiyәтем минем бабам гармонда да уйнагандыр, может шуннан да килгәндер. Бардыр инде. Апам да минем хромкада бераз уйнап аладыр. Алар музыка уен коралларында уйнагач, синең дә шушы музыка уен коралларына тартылуың барлыкка килгәндер, Ну, музыка коралларына да бераз көйләрне җырлап алырга да шунда слух кургач көйләрне отып алып буладыр инде. Шуңа бераз җырлап, атынгышта атынганда шунда җырлар тыңлап омтыладыр инде һәр вакытта да музыкага. Менә чынлап торып, менә профессиональ музыка белән шөгыльләнү кайчан барлыкка килде? Рамил, безнең мөслим авылыбызда бик матур музыка мәктәбе бар. Мин һәр вакытта да шунда барасым киләдер. Ну, ничектер кыйлыгым җитмидер. Шул музыка мәктәбенә анда рәсем буенча укыталар инде. Музыка бар. Менә шул рәсем кружогына киләм, музыкасына килергә җитми инде менә кыйлыгым. Шатып йөри бер вакытта инде, әни мәктәп директоры күргәндә, менә кызым бик музыка мәктәбенә йөрисе килә дигән. Ярап килегез ди. Ну, мин анда уже 13 яшь инде, 7нче класста, соңарып кына барып килдек, имтиханнар биреп, һәм укытучым әйтә миңа: "Менә нинди инструментта уйныйсың килә ди?" Әйтәм: "Гитарада уйныйсың килә минем" ди. Менә ди шундый домры матур инструмент бар ди. Менә шунда өйрәнсәң, гитарада өйрәнерсең ди. Мин бик сөйнә ризалаштым, киләм, йөрим музыка мәктәбенә. Менә шуннан минем шундый музыкага кирип китеп, минем яңа тормышым башланды. Менә шул музыка мәктәбенә кергәчтә, менә бу минем өем дип аңладым. Менә анда оркестр да бар безнең халык уен кораллары. Конкурсларга да йөри башладык. Менә шул 3 ел эчендә менә минем беренче укытучым инде Дилбәр Рифкатовна, Халима Хасановалар менә шул музыкага юл миңа ачтылар. Шул юлны миңа ачтылар инде, яңадан инде мин әкренләп шул юл буенча киттем.
Бик яхшы. Шуннан да менә димәк, алар ачкан юл, синең менә шушы остазларың ачкан юл, син инде тагын да музыка белән шөгыльләнергә этәргеш биргәндер име? Һәм син инде үзеңнең шушы музыка буенча юнәлешеңне инде Казанда дәвам иттең, шулаймы? Юк, әле Рамил башта Казанга кергәнче безне киттем Әлмәт музыка училищесына. Анда безнең тоже якташыбыз, минем укытучым, үз училищедагы Фәрида Саитовна классына Аллага шөкер эләктем. Домра буенча инде 3 кенә ел укыган булмасам да инде бары имтиханнарны биреп кердем. Һәм инде бик каты укый башладым мин училищеда, чөнки бүтән балалар инде музыка мәктәбен бөтенләй бетереп керәләр училищега. Мин аларны куып тотырга кирәк иде. Но мин куып кына тотмадым, узып та киттем аларны. Анда инде мин ныклап татар көйләре белән безнең ансамбль бар, Фәрида Саитовнаның ансамбле, яшек дип атала хәзер, бүтән татар репертуарын шунда өйрәнеп, уйнап, концертлар куеп, гастрольләргә җөреп, шулай конкурсларга җөреп, менә шунда уже үзем әзрәк җыя башладым инде. Уйнарга өйрәнеп, татар көйләрен. И шунда минем хыялым барлыкка килде, Казан дәүләт консерваториясына укырга кергә. Профессионал, чын әйбәт музыкант буласым килде минем. Һәм тырыша, Аллага шөкер, шул консерваторияга bütün экзаменнарны әйбәт кенә биреп керелдем, Аллага шөкер. Консерваторияга кергә минем бик зур хыялым иде. Аллага шөкер, ул чынга ашты минем. Мухаммединова Гүзәл Фаиловна классына кердем мин. Шунда 5 ел гына белем алдым. Татарик оркестрында уйнадым. Матур итеп кенә консерваториябызны бүтән дәүләт имтиханнарын 5-легә биреп чыктым, Аллага шөкер. Миңа калса менә синең тырышлыгың нәтиҗәседер менә бу синең бүтән уңышларың, шулаймы? Чөнки үзең әйтәсең бит, әле син кичкенәдән ноталарны белмәгән, музыка турында бөтенләй уеңда да юк име? 10 яшьтән соң гына бит әле син 13 яшьтә генә әле син ноталарны күргән бала, шулай бит име? Бу бик зур тырышлык инде. Кайбер балалар бит менә 5 яшьтән, 6 яшьтән инде үзләрен белә башлаганнан бирле шөгыльләнә. Синең инде менә шушындай тырышлыгың нәтиҗәсендә инде безнең музыка буенча югары уку йортына керүең авыл баласы өчен бу әлбәттә бик зур нәтиҗә, шулай бит. Рамил, нәтиҗә дип инде ул менә теләк тору. Кешенең теләге булса, инде аңа өйрәнәсе килсә, ул аны өйрәнә инде. Кеше бик теләк кенә булырга кирәк. Ул вакытта бит Рамил авыр еллар, 90-нчы еллар. Әле анда безне, яни бер үзеңне үстергәндә ни дә токы булса, токы. Мин әле ул вакытта эшли дә башладым сразу 15 яшьтән мәктәптә балаларга Курай, мандолин өйрәтәдер. Укыр өчен бераз гына зарплата да кирәк инде, чөнки аның мөмкинлеге юк. Шуларга карамастан, менә кешенең теләге бар икән, тырыша, эшли, үзенең целенә бара инде. Барасы килсә. Ие. Менә тагын бер шундый сорауны бирәсем килә. Музыка уен коралларында уйнаучы балалар, гомумән шәкертләр дип әйтим инде, артистлар, музыка уен коралларын алар бит инде үзләре сайлап сатып алалар, име? Менә синең очракта менә шу домраларны сатып алу кем тарафыннан булды? Гомумән менә нинди кемнәр биргән домраларда уйныйсың син? Әтиәнең биргән домралармы, сатып алган домралармы, яисә инде менә үзең кибетләрдә йөреп сайлап алган домралармы? Менә шушы музыка уен коралы турында безнең тамашачыларыбызга кыскача мәгълүмат бирәләр. Ие. Без һәрбер вакытта уку йортларына кергәндә һәрбер музыкантның үзенең инструменты булырга тиеш. Үзе алган инструменты музыка мәктәбеннән инде. Ул инструмент миңа башта үзенеке юк иде, Рамил, безнең мөмкинлек юк, алар чөнки кыйбат мастеровой инструментлар. Училище вакытында миңа укытучы биреп торды, училищедан инструментлар, яхшы инструментлар шунда уйнадым. Ләкин инде консерваторияга укырга кергәчтен инструмент юк укырга, Рамил. Менә шул вакытта минем укытучыларым, безнең халык язучыбыз Роберт Миңнуллинга хат язып, безнең кызыбыз бар, якташыбыз бик тырыш талантлы, әмма ләкин укуын дәвам итәргә инструменты юк дип, ярдәм итсәгез әйбәт булыр иде. Шул вакытта ярдәм кулын сузды безгә Роберт абый. Аллага шөкер, шул инструментны булдырды. Шу мин аннан соң инде Роберт абыйга кирип, әле аңа кергәнчә инструментка акча биреп, мин Мәскәүдә инструментларны заказать итеп, алып кайтып, шул инструмент белән консерваторияны тамамладым.
хәзерге вакытта хәтта шул инструментта уйныйм. Кайда гына барып кайтмады инструмент. Европада да булды, чит илләрдә кайларда булмады. Безнең Россиянең дә әйләнеп кайттык инде. Күзләренә, йөзләренә кызыллык китермичә инструментны по назначению использую дисәң дә була инде. Хәзергә хәтта кинаны уйнаган саен матур итеп сыпырып, рәхмәтләр әйтеп кенә чехолга салып куям. Шуның өчен менә Роберт абый Мингулинның сөйтеп саклый мин ул инструментны. Хәзергә хәтта Аллага шөкер әйбәт инструмент уйный. Госансамбльдә служба сынап бара үзенең. Ул миңа бирүгә түгел инде, ул минем алдагы укуымны тамамлауымны, үземнең хыялымны чынга ашуга ярдәм куйды. Инструмент кына түгел, менә минем үз юлымны табырга булышты инде ул менә. Теге ташлап итмәскә, үземнең юлым алып выбирать иткән юлымны азагына хәтта барырга әйтеп шуңа. Роберт абый бүләк иткән музыка уен коралы Гөлзарга чын мәгънәсендә алдагы иҗат юлында зур этәргеч булып торган һәм Гөлзарга гел уңышлар гына алып килә әлеге музыка уен коралы. Бу домраны киләсе елларда музейга куерлык домра бит бу, чөнки бу Роберт абыйның үзе алып биргән домра һәм безнең халкыбызга, безнең милләтебезгә бик күп матур көйләр иҗат иткән, бик күп матур көйләр бүләк иткән домра. Казан бит инде ул безнең бөтен шушы иҗат кешеләрен, иҗат шәхесләрен үзенә тартып тора торган урын. Гомумән инде Казанга килеп эләккәч, Гөлзар, синең дә шушы иҗат белән инде чын мәгънәсендә зур итеп шөгыльләнү, профессиональ шөгыльләнү инде дәвам иткән һәм синең инде әлбәттә Казанда калу теләгең барлыкка килгәндер, име? Чынлап та, Рамил, ул бит безнең Казан шундый матур шәһәр. Аңа кызыгып киләсең, аңа гашыйк буласың. Анда укуың беткәчтен син бер дә китәсе килми уже бу шәһәргә, син уже менә магнит шикелле каласың. Шуның өчен инде минем һәрвакытта да каласым килгән инде Казанда. Аллаһка шөкер, шулай килеп чыкты. Эшләр дә таптым. Менә эшләр таптым дигәннән, менә безнең Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә килеп эләгү тарихың ничек булды? Кемдер тәкъдим иттеме, яисә инде үзең безне күзәтеп бардыңмы? Менә шул турыда сөйлә. Безнең ансамбль бик известный бит инде, без беләбез инде, аны кечкенә вакыттан безнең ансамбльне беләбез. Чыннан да менә бу җылы чын очрашу барлыкка килде. Мин әле вакытта 5-нче курста укыйдым консерваторияның. Безнең Айрат Ринатович белән Ләйсән Рашидовның иҗат кичәсе оперный театрда үткән. Менә шул вакытта мин беренче тапкыр чынлап күрештем ансамбль белән. Мин таң калдым ул вакытта. Мин оркестрны 2 кулак белән түгел, 4 кулак белән тыңладым. Шундый матур яңгыраш. Биюләр исем китте, чөнки мин нык каты бию яратам. Бию яратасың. Бию яратам. Үзең бию буенча китмәдең. Бию буенча түгел, музыкант булса, ансай ятрак. Шул бияләрне күргәчтен шаккаттым, исем китте. Хор матур яңгырашлы. Мин гашык булдым беренче күрү белән дә. Шул вакытта минем достым Фәридә инде, син беләсең безнең. Фәридә Кәлимуллина. Фәридә Кәлимуллина безнең ул вакытта эшкә керде. Әйтә, безгә оркестрга домбырчы кыз кирәк дип. Киләсең килмиме ди. И шул вакытта шул концертны да карап, впечатлениелар шундый зурые, мин бик барасым килә дип, шулай
ансамбльга килдем 2004 елына. Менә үземнең өймә килгән шикелле килдем, Рамил. Шуны шикелле җиңел кирип киттем, чөнки консерваториядә да шулайрак иде безнең татар музыкасылар уйналган, гастрольләр, менә шундый ук бер идән почти шундый ук кирип киттем, шундый ук җиргә диярлек. Ну, еще да әйбәтрәк. Бу шайтырып эшләп киттем мин. Икенче өй кебек килеп чыкты инде синең ансамблеме. Менә оркестрның җитәкчесе безнең танылган баянчыбыз Рәшит Абый Мустафин бит инде иде, менә күптән түгел ул безнең арабыздан китте. Менә Рәшит Абый турында да якты истәлекләрем бардыр синең, әйдә алар белән дә бүлешә. Бар. Рәшит Абый сүземдә кабылсын. Китте, конечно, безнең быелны. Рәшит Абый инде оркестрга мине җитәкләп алып кирде дисәң дә була. Чыннан да менә прям үзе ничектер җылы иттереп, тик кеше кебек иттереп җитәкләп алып кирде оркестрга. Һәрвакытта да шундый яхшы итеп безгә относиться ул. Матур көйләрен уйнарык без аның. Менә безнең Казан кызлары бию шали. Ничек кенә матур ул безнең, әйме? Бу бит инде Рәшит Абый язган музыкасын. Менә ул җитәкче буларак һәрвакытта да безне поддерживать итәдер. Шундый үзе төпле, үзе шундый талантлы. Менә иң рәхәт елларымдыр инде менә шулай итеп Рәшит Абыйның җитәкчелегендә эшләгән вакытта дип шулай итеп искә төшерәсем килә. Сине чын мәгънәсендә Гөлзар әйтәсе килә, бар яктан да булган уңган тырыш кыз дип. Чөнки синең менә шундый матур эшең бар, үзең яраткан, синең менә икенче гаиләң кебек эшең бар, яраткан гаиләң бар. Һәм инде әлбәттә гаилә булгач инде гаиләнең яме балаларда яраткан балаларым бар. Менә шушы үзеңнең гаиләң турында да бераз гына әйдәле безнең тамашачыларыбызга сөйләде. Аллага шөкер. Гаиләм булды безнең, иптәшем бар Рафаэль, 2 бәбибез бар безнең, кызыбыз Эмилия, әле менә Арслан безнең улыбыз бар, яңа гына Арслан белән декретта утырып яңа чыгып, әле мин яңа рәхәтләнеп эшкә сагынып чыккан чагым эшкә, бөтен репертуарлы яңадан су кебек ишәм, рәхәтләнеп уйныйм, чөнки сагындырып кайтара утырганнан соң. Менә артист кешегә сәхнәдән югалып тору ул авырмы? Менә ничәдер ел югалып торганнан соң, эш белән шөгыльләнмәгәннән соң кире музыкага кайту ниндидер авырлык китерәме? Яңадан эшли башларга кирәкме? Ну, ул хатын-кызның бит инде бәбидә, гаиләдә дә инде беренче үзенең предназначениесе, хатын-кыз үзен гаиләдә дә әни буларак та ашырга тиеш. Ну, шул арада профессиональ инде онтмаска тиеш. Бик без онтып бетермибез аны декретта, барыбер инструментны чыгарып, уйнап алабыз. Шуның өчен җиңелрәк чыгар өчен без инде өйдә бөтенләй онтып бетермибез инструментны, барыбер алып уйнап заниматься итәбез. Гөлзар, менә син бит әле сәхнәдә эшләүең белән беррәттән әле музыка мәктәпләрендә һәм музыка көллиятендә дә педагогик эшчәнлек алып бардың. Менә шушы эшчәнлегең турында да кыскача гына әйтәле. Рамил, мин эшләдем музыка мәктәбендә инде. Бик яхшы укучыларым да бар янда. Доңгыр гитара балалар классы буенча укыттым. Шундый рәхәт вакытлар балалар белән. Конкурсларга йөрдек. Әле хәзер дә шул балалар белән элемтәдә торабыз. Хәзер кайсысы профессиональ музыкант булып китте минем укучыларның. Кайберләре театр ягына киттеләр. Гомумән бик рәхәт укучылар белән эшләү бик рәхәт, чөнки алар һәрвакытта сиңа рәхмәтле булып, сине истә тотып, ничектер алар белән җылы сөйләшүләр була. Бик рәхәт. Ләкин инде покага минем
Бәбиләрем тугачтын, күбрәк вакытны гаиләм белән, балалар белән үткәрәсем килә. Шушы вакытта бәләкәй чаклары белән соңрак балалар бераз үскәчрәктер. Мин бик үземнең педагог ягыма кайтасым килә. Чөнки балалар белән үзем белгән әйберне бик өйрәтәсем килә, алар белән эшләсем килә минем. Ну, пока әз генә перерыв минем, бәбиләр бәләкәй вакытта. Әлбәттә бу эшемнең дәвамы булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки менә шундый оста музыкантларның, аларның дәвамчылары әлбәттә булырга тиеш. Һәм әлбәттә менә синең шундый нәтиҗәләрең була торып, алар да бит инде нәкъ шушы синең хезмәтеңне дәвам итәләр һәм алар да кемгәдер кайчандыр шушы сәләтләрне биреп калдырачаклар. Рамил, шулай, шуның өчен педагогик эшне бетерергә ярамый, аның белән һәр вакытта. Ул балалар әле синең үзеңне дә өйрәтәчәкләр әле. Алар белән бергә өйрәнәсең. Бик дөрес килешәм. Гөлзар, син гомумән шундый шат күңелле кеше. Менә синең йөзеңә карагач та иң беренче чиратта ниндидер менә кояшка караган кебек хис барлыкка килә. Син үзең балкып, елмаеп торасың һәм шуңа күрә кешеләр дә сиңа тартыла һәм син үзең дә шундый матур иттереп кешеләр белән сөйләшеп, шундый кешеләргә шатлык өләшәсең. Һәм бу әлбәттә синең эштә дә чагыла. Менә шушы эштәге синең уйлап чыгарылган ниндидер менә капустниклар турында да әйтеп китә әле. Гомумән менә ансамбль бит инде бәйрәмнәрдә җыелышып, матур иттереп күңел ачарга ярата һәм инде тормышта булган ансамбль эчендә булган кызыклы хәлләрне, концерт номерларын шундый кызыклы иттереп бер-беребезгә күрсәтәбез. Менә шу капустниклар, шундый идеяләр синең каян башыңа барлыкка килә? Гомумән син бәлки режиссердыр эшеңдәме, нидер, бәлки синең күңелеңдән шундый нидер оештыру сәләтләре ятадыр. Ну, Рамил, инде без артистлар һәр вакытта да ничектер җылмаеп йөрергә тиеш, без позитив апарга тиеш кешеләргә. Капустникларда булган инде. Рамил булды, әзрәк катнаштык инде. Матур биюләрне, Рамил, син беләсең, безнең биюләр бик матур алар. Аларның көйләре искиткеч. Менә аларны әз генә булса да биеп карыйсы килә. Ну, пускай теге әзәк шаяртыбрак булсын, но биеп карыйсы килә инде аларны. Безгә дә күңелле, кешеләргә дә күңелле дигәндә, бераз биеп тә карыйбыз дигәнгә. Хотя булай гына. Бу бик матур килеп чыга синең. Белмим, ничектер инде, но әзрәк кенә капустник вакытта шаяртып алырга яратабыз инде без. Менә хәзер әйдәле безнең тамашачыларыбызга да шушы әлеге биюне күрсәтик әле. Без карап алабыз. Капустник от оркестровой группы. Huzur önünde.
Gülsar, indi менә безнең шушындый тапшыруыбызның ахырында үзеңә, безнең тамашачыларыбызга әйтәсе килгән теләкләрең, сүзләрең бардыр. Әйдә әле менә хәзер барлык теләкләреңне тамашачыларыбызга җиткер әле. Иң әйтәсе килгән теләк инде һәр вакытта да барыбызга да сәламәтлек булсын. Бар җирдә дә тынычлык булсын. Гаиләләрдә тынычлык булсын. Менә шундый простой гына теләкләр, но алардан башка булмый. Безнең инде ансамбльгә килгәндә, инде безнең ансамбль һәр вакыт яшь булсын. Һәр вакытта безнең яшь тамашачыбыз булсын. Һәрбер заллар шундый безне алкышлап көтеп торсыннар. Һәм инде безнең ансамбльнең инде төп задачасы дип әйтик инде безнең иң матур, иң дөрес татарча җырлар, биюләр, гореф-гадәтләр дип әйтим инде тупланган бездә. Менә шуларны безнең балаларга да өйрәтеп, күрсәтеп, белеп торсыннар безнең ничек татар культурабызны яңадан да зурайтып, һәр вакытта онытмаслык итеп, матур итеп тотып торгай безнең ансамбльгә. Шундый теләкләрем безнең. Чыннан да менә шушындый артистларыбыз булганда, шушындый татар җанлы, татар мәдәниятен күтәрә торган, аны аңлап, менә шушы музыканы аңлап халыкка җиткерә торган артистларыбыз булганда, әле безнең Алла бирсә ансамблебездә озак еллар яшәр, татар сәнгатебез дә озак еллар яшәр дип ышанасы килә. Гөлзар, бүгенге тапшыруда катнашканың өчен сиңа бик зур рәхмәт. Синең үзеңә дә алдагы иҗади тормышыңда зур уңышлар телибез. Гаиләңдә гел бәхет кенә булып торсын. Шушы балаларыгызның игелеген күреп, алар сәламәт булып, шулай бергә матур иттереп озак гомерләр кичерергә насыйп булсын сезгә. Рәхмәт, Рамил, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Без тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.